Без таләп итәбез һәр җирдә каянны тиеш булган татар телендә кулланылсын, дәүләт структураларында эшләр татар телендә алып барылсын, мәгълүмат такталары, халыкка хезмәтләр татар телендә күрсәтелүен телибез. Таләп Сез итәбез. бүген хөкүмәт йорты янында пикет уздырасыз. Хөкүмәт йортыннан чыгып сезнең белән кызыксынучы булдымы? Кызганычка юк, кызыксынучылар булмады. Алар гадәттә сирәк чыкса да, мәмма халык кызыксынып укып китә. Тәэсире булыр микән, ничә уйлыйсыз? Булыр дип өметләнәбез. Шулай гел даими чыгып торсак, тәэсире булмыйча калмас. Бу бүгенге көндәге актуаль проблемаларның берсе татар теленең ул кулланылмый, без кулланылуын телибез.